Уфтаныма гомерләр яз кебек үтә дип, шул шашын күрсәң дә уфтаныма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтаныма, уфтаныма, уфтаныма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтаныма, уфтаныма, уфтаныма. Уфтанмыйча гөрләшеп матур итеп яшик әле кайнар шундый яхшы энергиялы сәламнәремне юллыйм мин сезгә. Туган тел телеканалының сер итеп тапшыруының авторы һәм алып баручысы Роза Хайруллина. Дусларым, юкка гына мин бу җыр сүзләреннән тапшыруны башламадым. Чөнки без бүген грандиоз сенсацион вакыйгадан репортаж эшләргә килдек. Уфтанма шоу дип аталган зур, көчле, иң теге артистлардан торган концерт дуслар көтелә. Һәм инде шул концерттан иң сезгә ошаган, миңа ошаган барлык кызыклы һәм инде күңелле мизгелләрне без сезгә җиткерергә керештек. Әйдәгез, бик мощный булачак дусларым, рәхәтләнеп бергәләшеп шушы атмосферада булыйк, карыйк, күрик һәм инде әлбәттә күңелләргә бары тик җылы матур хисләр алыйк, тулыланыйк дусларым. Достар, уфтанма шоу тамашасына әзерлеп бик кызу бара. Әлбәттә инде бу тамашаны әзерләүдә бик күп көчен салган безнең Рәис абыйның улы Ленар Хананов сезнең каршыгызда. Ленар, хәерле кичләр, сәлам. Сәлам, сәлам, барчаларга сәлам. Ничек кәефләр, ничек әзерлек? Барысы да яхшы, барысы да әзерлек. Иң яхшы инде белә күреп торасыз. Бүген инде шундый җаваплы тамаша һәм инде безнең Рәис абыйның улы Ленар Хананов үзе оештыра, үзе бөтен мондагы тавышны, һәрбер артистның чыгышын тикшереп тора. Нәрсә өчен син борчыласың, Ленар, бүген менә бармы ниндидер борчылу хисләре? Шуннан әйткәндә, менә концертның алдыннан килгәндә әзрәк бар, әзрәк дерелдәтеп йөрүде. Ну менә хәзер килгәч, сәхнәне күргәч, барлык борчылулар да бетә. Шундый җиңеллек, артистлар белән күрештек, барсы да исән-саулар килеп иткәннәр, кызу булмаска күренмәстән дә, барсы да яхшы кәефтә. Алла бирсә, барсы да яхшы булыр дип уйлыйм инде. Без дә сезгә уңышлар телибез. Туган тел телеканалы сертификат тапшыру белән дуслар бергә булыгыз, чөнки бик кызыклы, бик кызу мизгелләрне без сезгә һәрвакыт күрсәтергә әзер. Саумысыз, Нәфкать абый. Күптәннән күрешкән юк, ничек хәлләрегез? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Хәзер кызлар Карагыз әле дуслар, яңа имидж, яңа шундый матур прическалар белән, укладкалар белән Ришат Тухватуллин үзе басып тора минем янәшәмдә, аннан шундый энергетика килә башлады инде дуслар. Хәлләр ничек, Ришат? Рәхмәт, все нормально, килеп җиттек. Кайфлар яхшы. Менә шундый тыныч кына, акыллы гына һәрвакыт шундый ипле итеп җавап бирә инде. Аның янына килеп басам, шундый энергия кереп, шундый рәхәт кайфлар тагы да күтәрелеп китә. Ничә җыр башкарасың бүген? Рәис абыйның җырларын. Рәис абыйның җырларын белмим, бәлки 2-3 булыр. Гомумән синең репертуарыңда Рәис Хананов иҗат иткән ничә җыр бар? 3-4 җыр. 3-4 җыр, 5 шоу. Барсында җырлап тормасмын инде. Бу минем концерт түгел. Шулай да Рәис абыйның җырлары минем иң яраткан җырлар. Һәм инде иң көчлесе, иң сине күкләргә, бийек үрләргә мендергәне, әлбәттә Сандугач. Ул булачакмы бүген? Әлбәттә, бу җырга безнең хәзер официаль рәвештә җырларга рөхсәт бар. Хәзер бу җырны җырлыйбыз. Кичә генә уже җырлый башладым бу җырны. Гомумән бу җыр безнең татар халкының уже күңелендә, бу җырны барсы да татар дип үзен санаган халык уже бу җырны белде. Рәис абыйга бүген мин рәхмәт әйтергә килдем. Без дә бик шатбыз бу җырга шундый мөмкинчелекләр биргәннәр өчен. Һәм инде сине сәхнәләребездә көтеп калабыз. Рәхмәт. Кем буласың син безнең хөрмәтле композитор Рәис абыйга? Рәис бу минем езенәм була. Тәнзилә апай аның тормыш иптәше, минем әниемнең сеңлесе була. Җырга монга гашыйк кешемен, чөнки мин татар авылында үстем. Шуңа күрә электән-элек үзебезнең картәтиләребезнең йырлаганнарын тыңлап үскәнгә күрә моңсыз, йырсыз без тора алмыйбыз. Шуңа күрә бәләкәй чактан ук йырлап йөрдем, 6 яшьтән сәхнәгә мендем. Үзебезнең езенәбез шундый матур, гомерлек җырлар язганга күрә без аны җырламыйча мөмкин түгел.
Hürmetli тамашачылар, Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тугры тамашачылары, сезнең каршыгызда безнең легендар композитор Раис Ханановның тормыш иптәше, шибәр, булган, уңган, сер итеп кенә әйтәм, әйе, мин аның турында бөтен нәрсәне дә беләм. Тәнзилә Барый кызы, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Ничек кәефләр? Ой, әйбәт, искиткеч. Аның кыгыр шундый инде, ул шундый безнең позитив рухлы ханым инде. Шулай инде шулай, артистлар барысы да килгән. Иң бийек, иң текә, иң крутой бүген җырчылар монда. Үзе композитор гына нәрсә тора. Рәхәтләнеп аны бүген бөтен хитларын иң оста җырчылар башкара. Зур бәйрәм, зур шатлык, олы ихтирам. Әлбәттә, әлбәттә. Менә үзегез дә әйтеп киттегез, әйме шундый көчле легендар композитор Раис Ханановның тормыш иптәше булуы авырмы, Тәнзилә ханым? Ну, нык рәхәт түгел инде. Әйбәт. Кыен да рәхәттә. Ә менә иң кыен мизгелләре нәрсә? Менә холкы буенчамы, тәртибе буенчамы? Йоклый күп. Бәлки аңа йоклаганда илһам киләдер? Шулай инде. Бөтен матур җырлар йоклаганда языла. Тарата тизрәк кенә язырга тотына димәк аңа. Ходай Тәгалә шул вакытта җыр илһам җибәрә. Шуңа риза. Җырлар йокласын. Менә нәкъ киләсе соравымда бирәсем килгән әле сезгә, нәкъ шушындый көчле матур җырлар иҗат итәргә илһам каян килә микән дип. Димәк, йоклаган вакытта. Күктән. Ул бер кашында җыр язам дип утырмый. Менә илһам килә, яза. Шулай. Аннан сезгә тыңлатамы? Аннан әйтәм, менә кара әле тыңлале. Менә шушындый җыр ки ничек уйлыйсың, әйбәт булыр микән? Темасы шундый. Аннан тотынабыз сүзләр эзләргә. Ул бит теләсәндә сүзләргә язмый. Аптырап инде сүзләр тапмаса, үзе яза сүзләрендә. Менә шулай. Шуннан легендарный җырлар туа. Әлбәттә. Ә менә кемгә тәкъдим итәргә, сез менә шуны ничектер килешеп киңәшәсезме? Әйдә, бу җырыңны бу артистка мысың, бу җырчыга дип. Сөйләшәбез. Тыңлау белән менә күп очракта мин әйтәм, эх, менә салават җырласа, эх, менә Ришат өчен генә бу җыр. Я булмаса бу Илсия өчен генә шундый шундый булса. Шулай итеп киңәшәшәбез дә әкрен генә элемтәгә чыгабыз. Аны инде ул җибәреп карыяларга, әле бит инде WhatsApp-тар эшләп тора. Ул яктан җиңел. Шуннан артистлар бик озак уйлыйлар, алалар. Аннан соң Рәис абый килегәле концертыгызга җырлыйга дип менә бүген бөтенесе дә җыйнаулашып, җыелып килделәр. Аллага шөкер. Тәнзилә ханым, белүемчә, бу кичәнең кичәне оештыруда идеяны уйлап табучы сез булгансыз. Әйе. Элек берничә ел элек Павел менә әйткән иде, әйтә Тәнзилә, эшлибез Рәиснең концертын Уфада. Аннан соң бер 10 ел вакыт үтеп китте. Һәм быел мин Уфага килдем дә балаларга шундый уй башы килде. Ә нишләп карамаска? Оештыручыга шалтыраттым, әйтәм, Павел, давай очраштык, сөйләштек, көнен билгеләдек дә. Инде күп артистлар белән сөйләшеп тә өлгергәч кенә композиторның үзенә әйттек. Мин әйтәм, син каршы килмисеңме? Барып 1-2-4 җырламассың микән дигән. Ну, тырышырмын инде, җырлармын диде. Шундый кызык итеп, шундый ноктада менә шушы сөйләшүләр башланды. Шуннан соң инде һәр бер артист белән сөйләшеп чыктым үзем. Хәтта Салават әфәнде белән сөйләштек. Ул бүген буламы тамашада? Булалмый, кызганычка каршы. Ләкин Казанда Рәиснең концертын оештырырга үзе теләк белдерде. Үзем оештырам диде. Менә шул. Искиткеч күңелле яңалыклар. Үзем дә шын күңелдән шатланам. Мондай яңалыклар инде тормышка ашсын ала бирсә. Әле Казанга да барырсың әле безнең белән. Чакырсагыз, әлбәттә, сер итеп кенә тапшыру һәр вакыт әзер эшләргә. Икенче бәлки җырчылар булыр, икенче төрле атмосфера була бит инде, икенче төрле тамашачы була, кызык та булыр әле бәлки. Анысы инде безнең октябрь-ноябрь айларына планлаштырыла. Хөрмәтле сер итеп кенә тапшыру тамашачылары, менә безнең сәхнәләребездә нәкъ тә инде көчле матур моңлы җырларыбызның берсе Сандугач һаманы башкара. Нәкъ үзе Ришат Фатуллин. Әле ки башланды гына дусларым, әмма ләкин безнең бөтен залыбызның һәрбер ноктасы инде шундый матур моңга күмелде, сихри моңга күмелде. Әйтегез, бергә тыңлап китик әле.
Хәерле кичләр. Кояш кебек балкып тора безнең бүгенге шушы концертның алып баручысы Татар дәүләт нур театрының актрисасы Эльвира Бегалиева. Саумысыз? Исәннәрмесез, Роза? Ничек хәйфләр, Эльвира? Кәефләр вообще нык-шәп. Огонь! Син үзең дә шундый бит инде ут кебек янып торасың. Нишләп әле син бу тамашаны алып барырга булдың? Нык неожиданный не булды инде, чакыру булды, мин үзем дә көтмәгәндә. Мин нык шатмын, мин шатландым. Миңа шундый бәхет тигәнгә, уйлыйм, менә мине чакырган кешеләрнең ышанычын аклап, нык яхшы, матур, дәртле концерт алып барырбыз дип. Алла белсә, без сиңа инде уңышлар телибез. Иҗатына килгәндә бүгенге шушы Рәис абыйның кичәсен алып барасың бит инде, әйме? Иҗатына килгәндә Рәис Ханнановның кайсы җырын син менә аеруча яратып тыңлыйсың? Я булмаса син үзең аны башкарасыңдыр. Юк, җырларын башкармыйм, но уфтанма җырын нык яратам инде. Шушы җырны яратмаган кеше юктыр дип уйлыйм. Әлбәттә, халык җырына әйләнеп бетте инде ул безнең уфтанма җыры. Эльвира, без сиңа янәдән уңышлар телибез. Рәхмәт. Аллага шөкер, килеп җитте безнең Татарстанның аткызылмаган артисты Исия Бадретдинова. Әле менә килеп, менә ишекне ачып кирергә дә өлгермәдем тотты. Табыз инде без бит инде шул сезләрне матур итеп каршы алып, интервьюлар алып узатып калырга киләбез. Һәр вакыттагыча матур инде ди, бусы йөри инде чәчен туздырып диләр инде менә хәзер. Юк инде син һәрвакыт туры матур, шундый каралган чәчле үзең чибәрсең. Син табигатьтән бирелгән матурлык, табигатьтән бирелгән акыл искиткеч. Мин аны үзе бер терекит атып йөртәм инде мин аны. Мин кай вакытта Роза белән шалтыратышабыз да. Нәрсә сөйләгәнен тыңламыйм, ничек сөйләгәнен тыңлыйм. Ничек бит шул матур итеп сөйләшеп буласың ул, гаҗәп инде. Мин алай юк булмый. Синең кебек булырга кирәк әле. Юк, мине уздыравый. Мин вообще булмый алай матур итеп. Ярар, әлегә әзерлән, Исиягә без тынычлык бирәбез, аны тагы да сөйләшербез, ярыймы? Хәзер менә монардан Исия Бадретдинова ясарга кирәк ничектер. Кем баядан бирле үзе инде нишәнче тапкыр футболкасын алыштырды, туфлиләрен чистартты, инде чалбарын 2 тапкыр утюклады бугай. Руслан, син бүген шундый нык итеп әзерләнәсең. Әйе. Гомумән Рәис абый Ханнанов белән кайчан ничек таныштың? Эсләп кит әле. Гомумән шулайрак булды. Рәис абый Ханнанов вакытында гомерне ашыттырабыз бугай дигән җырны язды. Ул җырны без бөтен гаилә белән яратып җырладык. Һәм җырны яңартып алдык, яңа сулыш бирдек. Рәис абыйга шәхсән үзем яздым. Рәис абый, шушы җырны башкарсам ярыймы? Ярый, Руслан, рәхмәт. Минем хит җырыма яңа сулыш биргәнең өчен дип әйтте дә, шушы концертка мине рәхмәт дип чакырды. Һәм син аның картасына ничә сум акча җибәрдең? Ничә нуллы? Юк, бүләк итте ул җырны миңа бушка. Менә шулай ул ярмәкәләр алар шундый киң күңеллеләр. Миндә бит ярмәкә районыннан, син беләсеңме? Син дә шундый киң күңелле бит. Әйе, без шундыйлар ул, без шундый изге юлларда, изге ниятләр белән дөнья матурлансын, матур моңнарга күмелсен, яхшылык, изгелек артсын дигән нияттә генә яшибез. Бәрәбез. Уңышлар сиңа. Хөрмәтле дуслар, бары тик 3 минут калды концерт башланырга. Әле инде безнең залыбыз һаман да тамашачыларга тула, пәрдәләр ябык. Ә монда инде менә үзләренең беренче чыгышларына әзерләнеп чыгып бастылар. Безнең Чакмагыштан килгән нинди ансамбль үзегез таныштырып китегез әле? Без Чакмагыш мәдәният йортының халык исемен йөртүче ир-егетләр вокаль төркеме Яткәр дип аталабызның. Без инде күптән түгел үткәрелгән Рәис Ханнанов җырларын башкаручылар конкурсында гран-при яуладык. Һәм инде менә бүген шушы күркәм тамашада да катнашырга бәхет насыйп булды безгә. Һәм инде бүгенге бәйрәм концертын үзебезнең чыгыш белән башлап җибәрү белән без инде шиксез горурланабыз, бик шатбыз. Һәм инде бөтен тамашачыларга, бөтен Рәис абый Ханнановка һәм бөтен шушы чыгыш ясаучы иҗатдаш дусларыбызга шиксез рәхмәтләребезне җиткерәбез. Без бик бәхетле бүген сезнең белән бергә булуыбызга. Рәис абый, сез супер!
Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, кадерле дуслар, туганнар. Композитор Рәис Ханнанов җырларыннан торган Уфтанма шоу концертын башлыйбыз! Сине битемиле моңлы яшьлегемнең саф сулы кайнар чишмәләре Сине битемиле ярак сабый шакылым Yaşalı irdeleri Рәис Ханнанов deyip benim de sahnedagi tomashani alib borishlari kebek aytib dashasым kela do'stlar, shunapta men bugun ayrucha shotlanib olib boram reportajini, chunki Рәис Абый Ханнанов ул bizning rayonniqi Yarmakay rayonida tug'ib ijod etgan, o'zimning bek hurmat etgan, suqlangan shaxsim, kompozitorım. Shunga ko'ra do'stlar, bugun men rosa xayruni ayruchani shot, yaxshi energiya bilan olib bora. Yo'q endi har vaqt sertifikat topshirib men chin ko'ngildan sizning uchun to'kma chashma olib boram. Bugun men ayrucha rahat, yo'qdoshlarim yanashasida rahat etib sizning uchun topshirib ishladim. Телеканалының серtifikaат тапшыруын тамашачылары sizning qarshingizda naq o'zi legendar shaxs, buyuk kompozitorimiz Рәис Абый Ямалетдинұлы. Xayrli kechlar sizga yanadan deb dasham. Xayrli kech, rahmat. Mana bitina shigishlaringizni o'zingiz sahnalarda boshqarib chiqdingiz. Nindirek kayf, nindirek energetika to'yasiz. Bek dolqinlandim endi. Çünkü bu yana jırlar, bir mertebede jırlağanım yok yani. Hazırlandım indirdiriz. Halk şunda özümüzne kekebek bulgaçtın, şunda neyinde şın köngülden kabul etkeçtin. Tuymadım bir indi ne bulmadı şunda. İlkin rahat buldu jırlarga. Әлегісі вақытта сәхнәләрдә нәқ сезнең улыгыз Динар Ханнанов чыгыш ясый. Аның өчен ничек торып чыгасызмы? Yok. Bilen min anın ol kadın indi üylenip bitken sahnelerge şuna göre bir kavşağanı yok. Vallahi deyse iyi. Рәис абый, гомумән сезнең тормышыгызда үзегез иҗат иткән ничә җыр бар сандыгызда? Менә хәзер барсында җыштыра башладым инде. 50 yıl bit инде һәр язам. Yılına eğer onluğuna yazsan da 500 bula. Yılına bit onluğuna yazmışsan anda bir 30-40'lap da yazılgan. Şularını barsında kadar jinap toplayayım indi, jırlayayım. 700'ge yakın jıylayın indi. Әміне үзегезнең әйме ең көңіл түрлеріне кіріп қалған ең yakın қадірлі жырығыз нинди жыр? Kadirli jırlardan şu uftanmayındır. Çünkü bu birinçile bulup şulay bütün halkka taralgan, özüme yakın bulgan jırlardan birisi. Anan kile yava bir bulup. Bundan barsa da bana yakın indi. Әлбәттә, ул бит сезнең йөрәк түрләреннән чыккан иҗат җимешләрегез шулай бит. Уфтанма шоу проекты булгачында әйме Рәис абый, әйдәгез сөйләп китегез әле Уфтанма җырының тарихын. Ул бит бик кызыклы тарих. Мин беләм, әмма дә ләкин туган тел телеканалының нәкъ сер итеп тапшыруын тамашачыларына җиткерик әле. Дөресен әйткәндә шул кинәт кенә язылган җыр инде, сәхнәдә язылган җыр. Менә Шакира апа Варисова дип әйтәм бит инде, атказанган мәдәният хезмәткәре, ул bizni birinchilab bo'lib Yarmakayda qarshi oldi ishga. Ul bizni ishga yuratdi. Shuning 50 yoshlik yubileyini motorgina kisha uyushtiraydik birinchi martaba endi. Shundan endi meni ul konsert hazır endi. Bütün jırlari da barsa da hazır. Meni so'nglab jırlab motor etib bitirga jir yo'q. Shu vaqt barsa da qaytib ketdilar. Tuş vakitiydi, men de qaytib turmadim, sahnada qoldim da, bayanni tutib o'tirdim da, aytdim, nishikina shuni yozirgan ekan, narsa kay bilarmikan deb o'tirgansin. Yaraydi Shakira opa, uftanma. Meni
50 yıl ömrün ötken bitindi degese uftanma degen sözü aytуу bilen başka şu sözler kildi. Uftanma. Şunduk bayanını aldım da tutundum şunu jırlap. Anan indi özünden özü başka sözleri de kile yazam. İki kuplet yazdım da anan halkta kilip jitti. Ondan sonra onlarga da öğrete başladım. Şundan indi iş boyu jırladı. Şulaytip yazılgan jır indi ol. Eskitkiş mine bit uftanma jırının tarixinde da sartınlap kettik mine bit. Yoqtan gana bürlesin ayma mine tezgine joylığına kelip çıkan jır. Indi күшкә ие булган jır. Şulay. Кинәт кенә башка соғып, килә жырлар шулай килә инде ул, күрәсең. Hürmetli dostlar, kimni ko'ryapsiz biz bunda sahna ortida Tataristanning o'tkazgan artisti. Ko'p qirra talant egasi. Hashutlab ketaymi? O'zi olib boruvchi, jirchi, biyuchi, shoumen, юморист, parodist Daniyar Sabirov. Rahmat. Assalomu alaykum. Tak неожиданно deb aytaymisan endi. O'zim da mana salom so'zimda aytirgan unutdim, qo'shab sizni ko'ruvdan. Shinabda sizni biz bunda Ufa sahnalarida ko'ruga bek shodmiz Boshqistoninimizda. Kayflar nechik? Evet. Bizning Instagram chiltalaridan qarab, sening tushirgan qiziqlaringni qarab, kayflarni ko'tarib, gul kulib kuni yashaymiz. Rahmat senga ayrim shuning uchun, Daniya. Ham endi bugun Rais abining tomosasına nindi jir boshqara kelding, nindi qiziq so'yarga kelding? Bu qiziqlaring o'ylarman narsa suylarga, bu yil jiyintiq parodiyalar mening ko'p bitindi bo'ldi nomerlar. Her birinden aşağıdan iste kalgan parodiyalarını jiydim da şunu ko'rsatashakman. Rais abiga endi men o'zim ruxsat so'rab shaltiratgan Katerina jırlarga. Bu jırni zamanında Fadiz Ganiyev jırlagan, Salat abi menim de tilagim bo'ldi da Rais abim aytam ham birer yubileying ya ijod kishang bo'la qolsa, kelib shunda bir manchib ketarman deganim. Ham bugun shu jırni da boshqarasiz. Mana shu jırni men boshqarmoqchi bo'lmaydi. Shu birdan bir jır menim Rais abim. Biz endi kutib qolamiz seni sahnalarda. Daniyar, aliga azotamiz azarlanirga. Paka, rahmat. Kiyinam, ketdim. Katerina yollarda, Katerina eylerim baykı. Katerina yollarda, Katerina eylerim baykı. Yavushka ketdikmi? Әлігіне тыңлап кеттім, жырларыны шыннан да барысы дейерлік хит жырлар. Нәфқат абайның анда ұзақ тұрды атым шапмады. Ришат Қуатуллидан сұрадым, брат, сен аның неде жырын жырлайсың, тыңлашы сандуға ішті. Шуңа көре шақ қатмалы, бик көп шәп жырлар авторы Раис абай. Туған күнігіз білән, ижад шешмәге сайықмасын, рәхмәт шушы матур жырларығыз үшін. Bakşasın sıman, emme bəxit davuşidin qaplağan sırlı tıman, emme bəxit davuşidin qaplağan sırlı tıman, ey bəxit sırlı bəxit tigizgine bulsanşı, tutma kire olsun idi her ikimizi duyulanşı, ey bəxit sırlı bəxit tigizgine bulsanşı, tutma kire olsun idi her ikimizi duyulanşı. Nafqat abay, hayırlı işler. Hayırlı işler. İşte haller kayıplar. Şükür, ben bayramga keldim bit. Uzoq turdi, atam shopmadi, jırın boshqara qadirlaymi? Bugün albatta. Umuman sizin repertuarda Rais abayning necha jiri bor? 15 ga yaqin jiri bor repertuarda. Narsasi bilan aning jırlari sizning ko'nglingizga yoqin? Aning jırlari birinchidan xalqchan. Mana u jırning so'zlarida o'zi ijod etgan bitindi. Nindir mana ishga tirgan ming bar jırlarında bu tege mana shunday mana klassik darajada o jırlar endi. Tatar baş xalqi umuman aning jırlarini üstəl arasında o'tirgandami, qoydami yaratib jırlayış endi. Shuna ko'ra mening o'zim aning jırlarim
15-лердің әлбәтте барысы да уңышсыз деп әйтмеймін, шуңа күрә. Бұл авторға мен рәхмәтлімін. Дуслар, сәхнә артында біз күрәбез инде үзебезнең Башкортстанның атказанган артисты Элвин Грей, Разик Юлиакшин. Аны хаманы туган көне белән котлар, ай Данир котлый бит инде хамат. Мин дә инде әлбәттә шын күңелдән. Данир шым гына килеп котлап китте әле. Мин дә нәкъ Айда, тыңлап китәгән ни директор җиткерәсен килә Данир. Әйдә сүзне шуннан башлыйга. Радиккамы, Рәис абыйгамы? Радикка. Рәис абыйданмы? Рәис абый, никогда уфтанма. Никогда. Да. Мин тогда әйтәм инде, теге Радик уфтанма җырлагач бит никогда уфтанма диде. Минем Катерина җырын гына җырлыйм. Рәис абый, Катериналарга гашык булма. Хатырыңны яратып кына яша. Әле тагын бер мизгелгә тукталып китәсе килә, шунда Радикның кичә генә булды туган көне, әйме? Син шунда Роза Гөлкәемне шуны матур дип башкардың. Иде әле бер-ике генә юлым. Ой, шо матур. Вообще круто бию. Роза Гөлкәемне хәзер җырларгамы? Әйе, дафа. Радик алдында үз алдына ялан битми. Ялан. Беренчедән рәхмәт күрдем. Икенчедән, түгел, беренчедән Рәис агага зур рәхмәт. Шундай матур, моңлы ярдары өчен. Шундай туган көн, кстати, мин 89 года рождения, Уфтанма родился в 89 году. Ровно 32 ел Уфтанма ерына. Жыры белән бергә туган инде җаныкаем. Салават ага ерлаганда мин анда Батти булды җанбар. Туган көнең белән Радик сине котлап китәсе килә, кичә генә булды аның туган көне. Шушы Яшьләр сараенда ул инде шундый матур тамаша концерт оештырды. Сиңа инде телисе килә ныклы сәламәтлек. Син безнең үзенчәлекле шундый яңа сулыш керткән эстрадабызга шундый шәхессең, әйме? Киләчәктә дә илһамланып, хәзер бит инде гаиләле булдың, шул гаиләң сиңа һәрвакыт көч дәрт биреп, әйме? Берсеннән-берсе матур җырларыңны иҗат итеп, әле халыкны киләсе елларда да шатландырып яшәргә Ходай насип етсен. Иҗатында да яңа сулыш һәм Радикка хәтлек безнең эстрада беркем чәчен дә буямый иде. Молодец, Радик. Данир Сабиров бик тәмле итеп плов бешерә. Кунакка барабыз Данирга, Казанга Алла бирсә. Сөюе җилә кебек татлы булсын гомергә. Шаулык тормыш урманында каркаеннардай бергә. Тәнзилә ханым, бүгенге тамашаның сценарий авторы сезме? Әйе, без Рәйсән икәүләшеп төздек. Урыннарын кайсын кемгә ничек куярга икәнлеген сүзләрен дә барлап бергә яздык. Икебезнең иҗат җимеше. Менә бит, тыңлап торсаң Тәнзилә Барый кызын. Шунда шикердәшеп кенә, җайлап кына, майлап кына тормыш көтәләр инде алар. Менә чынлап та шәхсән тормышыгызга игътибар итсәк, әйме, ни эшләр майтарасыз? Мин инде сез бик уңган гаилә икәнне беләм. Менә үзегез нәкъ безнең Туган тел телеканалының нәкъ сер дип кенә тамашачыларны сөйләп китегез әле. Үзегезнең казларыгыз, тәбикмәкләрегез турында. Казларыбыз быел була 65 бәбкә алырга җинабыз, чөнки бер туган энем Рәисен туган көнне 65 яшенә багышлап 65 бәбкә бирә. Шуннан инде бройлерлар алабыз бит инде. Куяннарыбыз бар бит инде, куяннар артыннан йөгерәбез. Аларны мәшкиләбез инде. 4 кенә аныгыбыз бар, 2 кыз, 2 малай. Алар белән бассейннарда сулар кереп, нигә эшләмибез? Тәбикмәкләр пешәбез, кунакларга барабыз, кунакларга чакырабыз. Аннан минем ансамбль бар, Ак калфак дигән җыр ансамбле. Шуның белән шөгыльләнәбез. Рәисең бит инде Ярмәкә егетләре дигән гармонистлар ансамбле. Төрле чаралар үткәрәбез. Габдулла Тукайның 135 яшьлеген үткәреп, 2 авылда матур чаралар үткәрдек. Нәрсәгә эшләмибез? Искиткеч уйлап торабыз. Әйе. Искиткеч гаилә, чынлап та иҗади гаилә, тырыш гаилә, талантлы гаилә. Субханалла, күзләр тимәсен. Улларыгыз турында сөйләп китсәгез ие. Улларыбыз Аллага шөкер, Ленар бит инде Уфа шәһәрендә пенсия фондында эшләп йөри. Җырлап та ала битне күрәсең. Икенче улыбыз әлеге вакытта Үзбекстанның Каршы дигән шәһәрендә эшли, вакыты ысулы белән. 2 баласы бар, 1 малай, 1 кыз. Тормыш иптәше бар бит инде, анысы да эшләп йөри. Аллага шөкер, балалар әлегә бик әйбәт. Бер киләнебез социальный фондта эшли. 2 бала үстерәләр, 1 малай да 1 кыз. Менә күзләр тимәсен әлегә, Аллага шөкер. Шулай. Һәрвакыт хуҗалыкта да өлгерәсез, район да ниндир иҗади чаралар уздырасыз, иҗат итәсез, әйме?
Тәнзилә Бари кызы кайда ял итә микән? Монда бит инде Ярмәкәйдә салоннар бармы? Массажлар эшләтәсезме? Косметологларга йөрисезме? Шулар турында сөйләп китсәгез ия. Безнең иң әйбәт косметология мунча. Біз 2 көн сайын мунча ягабыз. Шуннан соң табигый үләннәр белән тукланырга тырышабыз. Кузгалак, юа, балтырган, кычыккан ашы. Һәм инде үзебез кискән токмачлап аш. Һәм инде минем фирменный блюдо, бит инде фирменный ашым, тәбикмәк. Шулай әйбәт ял итәргә яратабыз. Кремда, ыппыларына төшәбез, балыкка йөрибез. Минем үземнең кармагым бар, оныкларныкы да бар. Biz qarmaqlab rəxətlənib balıq tutабыз. Шынлап та миңа калса сез бүтән район халкына үрнәкле гаилә, сезгә карап бүтән үсүдә эшләсеннәр, тырышсыннар, булдырырга омтылсыннар. Шулай бит? Әй, рәхмәт, рәхмәт. Шулай да зыян итеп йөргәнебез юк. Кешеләргә бары тик яхшылык кына эшлисем килә, эшләргә тырышам һәм эшлим. Зәңгәр тасмаларны, бәллүр бакаларны, сикри шампаннарны ватмады. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Белү бишә сезне бик күптәннән Рәис Хананов иҗат җырларны башкарасыз. Гомумән сезнең танышлык нәрсәдән һәм кайчан кайда барырга килде? Мин мөгаен Рәис Ханановның иң беренче җырларын башкаручыларның берседер дип уйлыйм инде. Чөнки менә элек без Башкортстан һәм Шаллы композиторлары шунда очрашып, дуслык башланды. Алар Шаллыга киләләр, Уфага килә идек. Без шунда без менә бик күпләребез таныштык. Һәм Рәис Ханановның Ярмәкәйгә хәтле без кар бураннары йырып җырга килә торган идек. Шуңа күрә мин һәр вакыт үземнең репертуар булды мөгаен. Аның менә шулай күп кенә җырларын башкардым. Аны инде режиссерский куеп та театральләштереп куйдык җырларын. Воздушный кольцолар белән, аннан соң факирлар белән инде концерт залларының түбәләрендә яндырып бетердек шул фәрештәне җырларын да. Шуңа күрә бик яратып башкарам җырларын. Сезнең өчен менә нәрсәсе белән аерылып тора аның җырлары башка композиторларның җырларыннан? Аның җырлары үзенчәлекле, үзенә генә хас. Хәтта ул шигырьләрендә күбесен үзе яза бигая әйтеп кенә бетерми, бик скромный кеше бит ул Рәис. Шуңа күрә үзенчәлекле халыкчан, халык ярата торган. Менә күрәсез бит, уктанман инде башка милләт вәкилләре дә җырлый башлады. Нинди теләкләр җиткерәсегез Рәис абыга? Рәискә теләкләремизгә иң беренче сәламәт булсыннар, икесе дә Тәнзилә белән барлы булып яшәсеннәр, бер-берсенә шулай мәхәббәт белән бер-берсенә көч биреп иҗат итәргә, киләчәктә дә матур җырлары туып торсын, безгә дә җырларга насыйп булсын да, Уфаларга килеп тамашачылар белән җырлашырга язсын инде. Теләк шул. Сәхнә артык кайный дуслар. Тәнзилә апаны менә шакына тынычрак һәм Рәис абыйның шакына шундый вакыты барын сизеп алдым да әле икесен тиз генә алып кирдем әле серләшеп алырга. Ничек гомумән үзегезгә атмосфера ошыймы концертның барышы? Нык матур бара, нык матур бала. Сәхнә артында бигрәк тә күңелле, бүтән артистлар бер-берсен очрашалар, бер-берсе белән фотога төшәләр. Шундый күңелле бара. Әйе, чынлап та берсеннән бу сенсацион вакыйга дип кабатлап әйтәм дуслар, чынлап та бүген иң текә, иң көчле җырчыларны җыйды безнең легендар Рәис абый Хананов. 65 яшендә тутырган безнең әле сезгә ул яшне биреп тә булмый Рәис абый. Әйе. 65 яшь бит карт түгел. Ул яшьлекнең картлыгы, картлыкның яшьлеге генә бит ул. Әле яшәрәгенә ул. Ә менә нәкъ шушы юбилей елында Тәнзилә ханым, сез Рәис әфәндегә нинди теләкләр җиткерер идегез? Сәламәтлектән башка менә нинди киңәшле теләкләр җиткерер идегез? Мин аңа әйтер идем төшенкелеккә бирелмәскә, гел позитив нотада яшәргә менә. Минем кебегрәк. Бер нигә дә особенно игътибар итмичә. Менә әйтәләр бит, бәхетле яшәү өчен балалар кебек яшәргә кирәк. Балалар кебек шатлана белергә кирәк. Балалар кебек бөтен нәрсәндә алар күзлегеннән чыгып эшләргә кирәк. Шул вакытта яшәү күпкә җиңел. Шуна теләр идем аңа. Менә исәнлекне инде аны әйттек, теләйбез. Шуны мине белән бергә булсын гомер буена. Күпме калган бергә рәхәтләнеп, шөкүрдәшеп яшәргә язсын. Шулай, шуна телим.
Рәхмәт. Рәис абый, күңел төшенкелеге. Ул бит инде иҗат кешеләренә хас шундый күренеш дип әйтергә кирәк, әйме? Еш буламы андый хәлләр? Әдерәк уйланулар, алар инде кирәк инде, чөнки уйланмыйча анан җырлатумы бит. Тормыш турында уйланмыйча, бөтен гомумән бөтен дөнья турында уйланмыйча, алай яшәп булмый бит. Менә бүгенге көндә Рәис Ханановка нәрсә җитми икән? Ират буларак сез үй салып кергәнсез, ул үстергәнсез, инде агачларны әллә ничә дистә утырткансыздыр. Менә бүгенге көндә бармы күңелегезне ничектер кырган, сез башкармаган, башкарырга теләп тә әле вакыт я җай чыкмаган эшегез? Эшләрем күп инде ул, күп. Менә бөтен җырларны җыентык итеп чыгарасы бар, шигырьләрне җыентык итеп чыгарасы бар, анан балалар өчен берәр җыентык чыгарасы бар, барсын да җыеп туплап. Булай да күп кенә җыентыклар чыгардым инде, әле һаман да шуларны чыгарасы бар. Анан инде тамашачылар белән очрашасы килә. Рәхмәт инде безнең хөрмәтле, бик тә талантлы Рәис Ямалетдинова һәм аның тормыш иптәше Тәнзилә Барый кызына шундый матур искиткеч күңелле тамаша бүләк иткәннәр өчен һәм әйтергә кирәк, бу тамашаны оештырды безнең Vip Art компаниясе. Шундый халыкка рәхәт, матур бәйрәм ясаганнар өчен барыгызга да рәхмәт.